Каз-туган, Дүсәмбәт, Чалгы җырлау. Ошбу шагыйрьләрнең иҗаты 15-17 гасырлар дәверенә карый һәм Алтын Урда территориясендә яшәгән күчмә татар халыкларының мәдәнияты булып тора. Ногай Ордасы, Казан, Әстерхан, Кырым ханлыгы, Олы Орда татарларының әдәби проблемалары шул шагыйрьләрдә күтәрелгән. Шагыйрьләрнең туган яклары да шушы шәһәрләр санала. Хәсән Кайгының Болгар, Сарай, Казан шәһәрләре, Дүсәмбәтнең Азау шәһәре, Каз-туганның Әстерхан шәһәре, Чалгызның Сарай Биркә шәһәре. Аларның иҗатлары татар телендә. Бүгенге Кавказ нугайлары телендә сакланып калган әсәрләре дә татар теленә бик якын.